Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Bugün biz kıskaça gana indi urazanın bir hikimi turunda сөйләшеп китербез. Ул кемнәргә рөхсәт ителә ураза тотмаска инде. Бу гызырлы кешеләр дип әйтәләр инде. Иң беренчесе ул авыру кеше. Әгәр дә кеше авырый икән, авырта икән инде, Аллаһы Тәгалә рөхсәт итә мондый кешегә инде ураза тотмаска, ифтар кылырга, даваланырга инде. Авыру кеше икегә бүленә. Берсе инде вакытлыча гына авыру, берсе инде даими. Һәр вакытта да авыручы хронический авыру дип әйтелә инде. Беренчесе вакытлыча авыру рөхсәт ителә ураза тотмаска инде, ашарга, даваланырга. Әгәр дә кеше инде кисәк кенә каты итеп авырып китсә. Мәсәлән, Алла сакласын инде агуланды икән. Һәм бик каты бу кыса, эшләре авырта, башы әйләнә, һәм айны даваланырга кирәк инде. Анда күп итеп су эчеп, анда башка төрле дарулар кулланып инде. Мондый вакытта син инде даваланып тазарганча хәтлек инде сиңа рөхсәт ителә ураза тотмаска. Һәм син инде шушы көннәрне санап барып инде, анда 3 көнме, 4 көнме, ничә көн син авырдың, даваландың. Рамазан айы беткәч син каза кылырга тиеш буласың инде. Мәсәлән, 4 көн авырттың да, 4 көннән соң инде даваландың, аннан соң уразаңны дәвам иттең. Сиңа инде Рамазан беткәч шушы 4 көнне инде каза кыласы була. Чөнки синең өстеңдә бурыч булып кала Рамазан айында тотмаган уразаң өчен инде. Бу әгәр дә җитди каты авырту булса, хәтта галимнәр әйтә, әгәр дә инде шушы авыруың сиңа бик каты зыян китерә икән, син бәрбер инде юк, мин бәрбер тотам, зыян килсә дә аңларыңны җуя, бик каты сәламәтле зыян китереп ураза тотасың икән, галимнәр әйтә, монда ураза ту харам дип әйтәләр. Сиңа ди ваҗиб булып тора, фарыз булып тора ди, авыз ачу, ашау, эчү, давалану дип инде. Әгәр дә инде җиңелчә генә авыру була икән инде, башың авыртып киткәндә, анда әзрәк кенә тамагың авыртып тора ди, яки анда мәсәлән кулың сызлап тора ди, инде аягың сызлап тора ди. Шундый җиңелчә, ләкин син ураза тота аласың. Берни зыян да килмәй, берни авырлыгы да. Бу вакытта галимнәр әйтә, харам булып тора ди инде. Мондый кешегә уразаны бозарга ди. Чөнки ул җиңел түзә ала, уразаны бозмый, мондый кешегә инде каты тыелган уразаны бозарга инде. Кем инде икенче төркем инде белдек инде. Әгәр дә җитди сәламәтлегенә зыян китерә торган авыру икән, бу кеше инде көннәрен санап Рамазан аеннан каза кылырга тиеш була. Җиңелчә авырту булса, бу вакытта инде бу уразасын бозарга тиеш түгел, ураза торырга тиеш. Әгәр дә сәламәтлегенә зыян китмәсә. Бу беренче төр булды, вакытлыча авырту. Икенче төр ул узакка сузылган дәвамлы авырту. Хронический авыртулар инде бу шикәр авыртулары. Анда төрле кайбер кешенең инде давлениесе белән проблема, һәр вакытта дару эчеп торырга кирәк инде. Менә бу беркайчанда дип инде шушы тормыш дәврендә инде әле сәбәп тапмаган шушы авырудан даваланырга инде, шуңа күрә әле һәр даим авыртып тора икән, берничек тә ачтырырга ярамый икән инде. Монда галимнәр әйтә, бу кеше инде ураза тотмый, әмма ләкин һәрбер калган көне өчен ул фидия түләргә тиеш дип әйтәләр инде. Мәсәлән, кеше инде яки давление, яки анда диабет, шикәр авыруы ди, һәр вакытта да инде дару эчеп торырга кирәк ди, бу берничек тә тота алмый ди. Шул һәрбер калган өчен инде нишләргә тиеш? Фидия. Фидия ул бер мохтаҗны, бер мискинне, бер фәкыйрне инде калган һәрбер көне өчен ашатып торырга тиеш инде. Әгәр дә инде Аллаһның рәхмәте белән даваланып, төрле инде процедуралар үтеп инде даваланып чыга икән бу авыруыннан,
даваланып бетә икән инде, бу вакытта инде ул ураза торырга тиеш була инде. Әмма ләкин бетми, алай түгел икән, гомер буе шулай итеп дәвам итте икән инде. Бу ураза тотмыйча инде фидияны ашатырга тиеш, фидия түләргә тиеш. Һәм менә бу ашату бер факир мискенгә галимнәр әйтә, килограмм ярым дип әйтәләр инде. 1 килода 500 грамм бер көнгә инде шундый күләмдә ул мискеннәрне, факирларны инде ашатырга тиеш инде. Бу инде уланы пешереп тә бирәләр, пешереп биргәндә инде бу ата килограмм белән инде исәпләнмәй, тамагы туйырлык ризык пешереп бирергә тиешсең инде. Аны өенә кертеп бирәсеңме, үзеңә чакырып ашатасыңмы инде. Яки инде син инде үзеңә пешерергә инде ризык җыеп бирәләсең инде. Килограмм ярымнан. Мәсәлән, аласың да 2 көн өчен, мәсәлән, 3 килодагы, тагын 2 көн өчен 3 кило. Анда кара бодай, тагын 3 кило итеп аласың 2 көн өчен, анда токмаш, он, шундый инде ашый торган инде ризыкларны инде без санап инде бирә алабыз инде. 1 көн өчен нәрсә килограмм ярым була инде. Һәм галимнәр әйтә, мәсәлән, Рамазан ае ахырында шулай рөхсәт иттеләр, әгәр дә син 30 көнең калды икән, 30 факир мискенне җыеп ашата аласың, яки 30 мискенгә инде шу ризыкларны таратып бирә аласың дип әйтелә инде. Менә бу әгәр дә инде озакка сузыла торган, шундый дәвамчылык авыруы булган кешеләргә карала инде. Әмма ләкин там бер хөкеме бар. Әгәр дә кеше нишләргә тиеш, ул авырта, әмма ләкин авырлык белән инде ул уразасында тотыла. Бу вакытта тегесендә беренчесендә зыян китерелә икән инде. Аңны җуясың икән, вакытта нәрсә ди, галимнәр инде сиңа фарыз булып торады авыз ачарга инде. Ә бу авырлык белән генә син ураза тотасың икән, авырыйсың, әмма ләкин авырлык белән ураза тотасың инде. Монда галимнәр әйтә, син уразаң дөрес була ди, әмма ләкин инде хәерлерәк авыз ачарга, ашарга, эчәргә ди. Әмма ләкин уразаң инде дөрес була ди. Чөнки син тота аласың икән, һәм беләсең инде авыр, әмма ләкин инде үзеңне беләсең бик катук сәламәтлеккә зыяның килми икән. Бу вакытта инде тотып чыгасың икән, уразаң дөрес булып санала инде, әмма ләкин инде галимнәр әйтә, хәерлерәк инде авыз ачарга инде. Чөнки Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән, шуңа күрә бу рөхсәтне инде кулланырга кирәк дип әйтәләр инде. Һәм дәлил булып тора инде, бу авырту кешегә ураза тотарга, бу авыруга да, мусафир кешегә дә шул бер дәлил инде, ул Бакара сүрәсенең инде 184-нче аяты: "Фәмән кана минкум маридан ау ала сафарин фаиддатун мин айямин ухар." Әгәр дә берәрегез авыру булса, яки сәфәрдә булса ди, шушы билгеләнгән көннәрдә дә инде рөхсәт ителә ди. Нишләргә? Авыз ачарга инде, ашарга, эчәргә. Һәм шушы билгеле көннәрне инде санап барып, аннары эшләргә кирәк, каза кылырга кирәк булачак инде. Бу инде безнең төп дәлил булып тора. Менә безгә икенче төр ул мусафир була, кемгә рөхсәт ителгән инде, ул шуңа ул дәлил булып тора. Беренче төр авырту булса, икенче төр мусафир кеше. Әгәр дә кеше ерак юлга, сәфәргә чыга икән, 70-80 километр инде, ул кеше мусафир дип санала. Һәм менә бу мусафир кеше инде рөхсәт ителә инде шулай авыз ачарга, ашарга, эчәргә, ураза тотмаска инде. Шул Бакара сүрәсе 184-нче аяты дәлил булып тора инде. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә мусафир кеше һәм кемнәргә, авырту кешеләргә инде ураза тотмаска инде. Әгәр дә кешегә инде бер тигез була икән, мәсәлән, сәфәргә чыга, ни өчен Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирә сәфәрдә ураза тотмаска? Чөнки уразада, сәфәрдә мәшәкать бар. Үзенә күрә инде бер авырлыгы бар. Син анда күп йөрергә, күп кешеләр белән аралашасың, эшләргә мөмкинсең инде. Һәм төрле шундый мәшәкатьләр аркасында күп нагрузка килә һәм инде
ашыйсың, эчәсең килә. Аллаһ Тәгалә рахимле, ул инде рөхсәт бирә инде авыз ачырга, ашарга, эчәргә. Һәм галимнәр әйтә, әгәр дә бер тигез булса, ураза да тота аласың, авырлыгы юк. Һәм инде шулай ук сиңа инде ашарга да рөхсәт ителгән. Рөхсәт тә бар, ураза да тота аласың. Икесе дә бер тигез булса, ураза тоту да авыр түгел инде, һәм шулай ук инде ашау да. Ашау инде берничек авыр була алмый, шулай бит. Монда галимнәр инде тарткалаштылар дигәндә икегә бүленделәр. Беренче төр әйтте, ул җумһур әйтә инде, ул Хәнәфи галимнәре, Малики галимнәре, Шафии галимнәре инде хәерлерәк ди ураза тоту ди. Чөнки бу айда тотыла торган уразаны, аның савабын, аның фазиләтен калган айда ди берничә кайтарып бетереп булмый ди. Чөнки бу үзенә бер фазиләтле ай ди. Берничек тулыландырып бетерә алмыйсың дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә бит Бакара сүрәсендә шулай 184-нче аятында әйтә: "Ва ан тасуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун" ди. Һәм алар инде шушы аятны дәлил итеп китерәләр. Сез ураза тотсагыз ди, ул сезгә ди хәерлерәк ди, әгәр дә сез белсәгез иде. Галимнәр инде шуның белән дәлилләделәр. Сәфәрдә инде авырлык тумый икән сиңа, бер тигез була икән, бу атта хәерлерәк ди ураза тоту инде. Әмма ләкин икенче төр галим инде ул Ханбали мазһабы галимнәре инде алар әйтә, авыз ачу инде хәерлерәк дип әйтә инде. Ашау ичү дип инде. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте, һәм син бу рөхсәтне инде кулланмаган буласың дип әйтәләр инде. Һәм алар шулай ук дәлил китерә инде. Бухари һәм Муслим җыентында китергән хадисне инде. Җабир радиллаһу анһудан килә ул хадис. Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям фи сафар фара зихаman ва раджулан قد ظلل عليه فقال ما هذا فقالوا صائم فقال ليس من بر الصوم في السفر ди. Бер вакыт Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сәфәрдә һәм бер кеше янында да бик каты күп кеше иде ди. Зихам. Yani шундый аны янда бик күп кеше йөри иде, бик күп кеше аңа хезмәт итә иде инде. Һәм сорый ди, нәрсә анда ди, нишәп шулай кеше күп ди, шушы кеше янда ди. Һәм сахабалар әйтә, ул кеше ди уразада ди. Yani уразада булгач инде өстен каплап торалар инде, салкын су белән инде битләрен анда юып торалар инде. Күләгә һәр вакытта да ясап торалар инде. Кыскача әйткәндә, кешегә авырлык тудыра инде шушының үзенең уразасы белән. Һәм Пәйгамбер нәрсә диде? Бу ди сәфәрдә ди шулай итеп инде ураза тоту ди, ул бердә инде изгелектән, тақвалыктан түгел дип инде. Галимнәр әйтә, ни өчен ди? Чөнки бу кешеләргә уңайсызлык тудыра ди. Аны хезмәт итәргә кирәк, гел каплап торырга кирәк, күләгә ясап торырга кирәк дип инде. Шуңа күрә ди сәфәрдә инде яхшы түгел дип ураза тотыра ди. Әмма ләкин инде җумһур әйтә, монда бит авырлык бар ди. Ә монда бит әгәр дә тигез булса, авырлык булмаса да ди, вакытта ди хәерлерәк инде ураза тоту дип инде. Шуңа күрә монда кеше инде үзенә карый инде. Әгәр дә авырлык килми икән, хәерлерәк инде ураза тотырга. Әгәр дә авырлык килә икән сәфәрендә инде, бу вакытта инде ашау ичү рөхсәт ителә. Бер инде гөнаһ та булмый. Һәм шушы сәфәрдә булган калган көннәр өчен ул нишәргә тиеш? Ул каза кылырга тиеш инде. Ничә көн сәфәрдә булды, санап бара, 2 көн, 3 көн, һәм шушы 3 көн сәфәрдә булды икән, кайткач инде каза кылырга тиеш. Һәм бурычлы булып торачак инде. Һәм качан инде аңа авыз ачырга ярый. Ашарга, эчәргә ярый. Монда галимнәр әйтә инде, торган җиреннән чыгып китеп, шул авылының, шәһәренең, районының йортлары күренми башларга тиеш ди. Шул вакытта гына инде рөхсәт ителә ди ашарга ди инде. Бу инде 4 мазһабның да бердәм фикере инде. Шул Ханафи, Малики, Шафии, Ханбали мазһабы буенча инде аларга ди ашау ичү рөхсәт ителми ди. Шушы җирләрен калдырганча хәтлек инде. Чыгып киттең син үз җирлегеңне инде, йортлары,
биналары бер нәрсә дә күренми, хәйран ерагайдан сиңа рөхсәт ителә. Әле син өйдә торып, сиңа инде рөхсәт ителми, сәфәргә китмәгән килеш инде авыз ачарга инде. Бу булды икенче төркем инде. Мусафир кешегә инде шулай ук рөхсәт ителә инде ашарга, эчәргә. Өченче төр кеше кемнәргә ашарга, эчәргә рөхсәт ителә ураза тотмаска? Ул карт олы кешеләр. Олылайган һәм инде аның сәламәтлеге инде күтәрә алмый, булдыра алмый, көне буе инде ашау эчүдән тыелырга. Бу кеше шулай ураза тотмый һәм нишләргә тиеш инде? Фидия түләргә тиеш. Мөмкинчелеге була икән, ул шушы фақир, мискиннәрне, мохтаҗ кешеләрне инде калган һәрбер көне өчен инде ашатырга, эчертергә тиеш инде. Моңа инде дәлил булып тора, шулай ул инде 184-нче аят Бакара сүрәсенең «Ва алаллазина ютиқуна фидиятун тааму мискин» ди. Авырлык белән инде тута. Ураза тота алмаучыларга ди, алар да нишләргә тиеш ди? Мискиннәргә, мохтаҗларга фидия түләргә тиешләр ди инде Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә олы яшьтә икән, мәсәлән, 80-90 яшьлек картлар, әби, бабайлар инде сәламәтлек булдыра алмыйлар икән. Сәламәтлеге инде какшаган икән инде. Авыртмый ул, әмма ләкин инде көч хәле бетә анда. Тора алмый башлый. Шундый кешеләргә, шундый бабайларга, әбиләргә инде рөхсәт ителә ураза тотмаска, әмма ләкин инде алар мохтаҗларга, фәкыйрьләргә инде яки ризык пешереп инде бирергә тиеш, яки инде килограмм ярымнан инде һәрбер көн өчен инде ризык белән бирергә тиешләр инде. Әмма ләкин инде тота ала икән инде, һичшиксез инде бу вакытта инде әби бабалар ураза тотарга тиеш инде. Әгәр дә берни авырлык та килми икән, ул әйбәт кенә йөри икән инде, яхшы хис итә икән инде, бу вакытта әби бабалар инде ураза тотарга тиеш инде. Тота алмаса инде, әйткәнебезчә инде калган көннәр өчен инде фидия түләргә тиешләр инде. Бу өченче төр булды һәм 4-нче төр инде ул хатын-кызларга кагыла инде. Бала имезүче, балага узган хатын-кызларга шулай Аллаһ Тәгалә инде бер гөнаһсыз инде рөхсәт ителә авыз ачарга, ашарга, эчәргә инде. Бу безнең 4 мазһабта да бердән фикер инде, Ханафи, Малики, Шафиғи, Ханбали мазһаблары буенча инде. Һәм инде дәлил итеп инде безнең Тирмизи һәм Насаи җыентыгында килә торган хадис инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Инна Аллаһ тәбарак ва тәгалә вадаган мусафир шатр ас-сала ва хамил ва мурди сам ау сиям" диде инде. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә дә инде рөхсәт итте ди шушы мусафир кешесенә инде намазларны инде яртылаш кына укырга, кыскартып укырга инде. Һәм шулай ук имезүче һәм балага узган хатын-кызларга инде шушы уразаны инде кичектереп торырга рөхсәт итте. Шуңа күрә әгәр дә имезү сәбәпле яки инде балага узган сәбәпле инде үзенә, балага зыян китерүдән куркып инде бу әни кешеләр инде ураза тотмыйлар икән, нишләргә тиеш? Булар каза кылырга тиеш була инде. Шушы калган көннәрендә алар инде Рамазаннан соң инде уңайлы көннәрендә, кыш көненә, кыска гына көн вакытында инде алар каза кылып кайтарырга тиеш булалар инде. Һәм булай бу безнең инде иҗма Ханафи, Малики мазһабы буенча инде фикер булып тора. Әгәр дә куркып баласы өчен инде ураза тотмый икән, ул инде каза кылырга тиеш булып тора инде. Һәм шулай дәлил итеп китерәләр инде шушы әйткән инде хадисне, кая Аллаһ Тәгалә инде
рөхсәт итте ди уразаны калдырырга инде. Нәсәи Тирмизи җунтында китерелгән хәдисне инде. Шуны алар дәлил итеп китерелә. Һәм әйтә, монда инде ачыктан-ачык дәлил булмагач, фидия түләргә инде шушы каза кылуда җитә дип әйтәләр инде. Һәм галимнәр әйтә, аны чагыштыралар инде авыру кешеләр белән инде. Авыру кешегә бит инде мәсәлән вакытлыча авырды икән, ул каза кылырга тиеш, һәм инде бу да вакытлыча авыру шикелле дип. Шуңа күрә ул казаны кылырга тиеш дип әйтәләр инде. Әйе, бу бик хилафи мәсьәлә инде галимнәр арасында. Бар галимнәр әйтә, әгәр дә ул инде баласы өчен курка икән, бу вакытта инде казада, фидияда түләргә тиеш дип инде. Андый фикерләр дә бар инде. Әмма монда төп мәсьәлә булып тора, ул каза кылу инде. Төп мәсьәлә каза кылу. Шуңа күрә менә бу хатын-кызлар инде ничә көн калдырды инде санап барып инде, аннан соң инде бала тапкач яки кышкы көннәрдә бит инде көннәр бик кыска инде, көн аралашманда 2 көнгә бермә инде. Шундый рәвештә инде алар каза кылып инде әҗәтләрен, бурычларын түләп бетерергә тиешләр инде. Менә бу 4 төрле кешегә Аллаһ Тәгалә рөхсәт бирде инде. Ураза тотмыйча ашарга, эчәргә һәм бернинди гынаһы да юк. Чөнки бу Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән гозерләр, сәбәпләр булып тора. Һәм без моны кулланырга инде хакыбыз бар, бернинди кимчелек тә булмый. Аллаһ Тәгалә рахимле, шәфкатьле, мәрхәмәтле. Ул безгә инде ничек булса да булсын, тотыгыз дип әмер итми, рөхсәтен бирә. Шушы рөхсәтне инде без кулланырга тулы хакыбыз бар. Әгәр дә без авырттык икән яки сәфәргә чыктык икән инде, һәм инде карт әби-бабаларыбыз да шулай тота алмый икән инде, һәм инде хатын-кызларыбыз да, әгәр дә алар бала көтә икән, бала имезә икән инде, моның өчен борчылырга кирәкми. Нияткә карап Аллаһ Тәгалә үзе тулы әҗерләрен бирер. Әмма ләкин инде җиңел карарга кирәкми кемнәргә инде, җиңелчә генә авырткан кешеләргә инде яки инде тота ала, әмма ләкин инде рөхсәт бит әле тотмасам да дип инде җитдирәк карарга кирәк бу мәсьәләгә инде. Тақвалык мәсьәләсе, чөнки тақва кеше, Аллаһтан куркучы кеше ул тырышырга тиеш инде шушы уразаларны инде тотырга, берни җитди сәбәпсез калдырмаска, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте бит, ураза сезнең өчен хәерле ди, әгәр дә белсәгез иде инде. Шуңа күрә һәр кеше монда үзенә анализ ясап инде, кайсы җиңел, кайсы авыр, һәр кеше үз сәламәтлеген үзе яхшы белә. Һәм шушы хөкемнәрне инде белеп, гамәлдә кулланырга Аллаһ Тәгалә тәүфыйк һидаят бирсен инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә уразаларыбызны камил итеп, тулысынча инде кимчелексез тотып чыгарга насыйп итсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.